Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген чит илләрдә 34 татар оешмасы барлыгы мәгълүм. Гаҗәеп күренеш, милләттәшләребез кайда гына барып чыкмасыннар, очрашып, бер-берсе белән аралашып яши. Үз мөхитләрен булдырырга тырышалар, Татарстан белән дә хәбәрләшеп яшиләр. Бүген без сезне Брюссель каласында эшләп килүче татар оешмасын булдыручылар белән таныштырырбыз. Бельгиядә гомер итүче татарлар ничек яши, нинди гамәлләр кыла? Ләйсәнә Садретдинова безне Брюссельгә чакыра. Милләттәшләребез артыннан дөнья гизәбез. Хәзер без Бельгиянең Брюссель каласында. Монда да татарлар үз мөхитләрен булдыра алганнар. Брюссельдә яшәүче милләттәшләребез 5 ел элек оешмаларын булдырганнар. Очрашып, аралашып, милли бәйрәмебез Сабан туйлар уздырып яшиләр. Башка илләрдәге татарлар белән дә тыгыз элемтәдә. Татарстандагы вакыйгалардан да хәбәрдар алар. Бельгиягә килеп, башка мөхиттә үз йөзеңне югалтмау мактауга лаек. Чит җирләргә чыгып китү язмышка да бәйле бит. Мин француз теле белән килгән идем монда, ләкин безнең яшәгән җирдә фламанд теле кирәк булды. Шуңа күрә мин алфавиттан башлап фламанд телен өйрәндем. Хөкүмәт телләре Бельгиядә өчәү. Без яшәгән җирләрдә фламанд теле, ул нидерландский телгә ошаган. Аннары соң уртада без яшәгән җир, алар сары арысланнар. Димәк, сары төс бөтен җирдә күренә. Уртада, Бельгия уртасында Брюссель урнашкан, аның теле, аның төсе кара. Анда күбрәк французча сөйләшәләр. Ә, э, Валония якларында кызыл төс байракта, димәк, байрак өч төскә бүленгән. Сүз дә юк, чит илдә гомер итәр өчен башка телләрне белү зарур. Ә менә ана теле нишли соң? Һәр көнне кызым белән аралашабыз, туганнарыма һәр көнне шалтыратам, татар телевидениесен карап барабыз, татар радиосы белән бик күп Безнең аралашу бара. Димәк, ул телне саклап калыр өчен һәр көнне эш алып барырга кирәк. Татар теле ул минем туган телем. Урыс телен дә өйрәндем әйбәт мәктәптә. Инглиз теле, француз теле, фламанд теле. Бу биш телне мин бик әйбәт беләм дип уйлыйм. Аннары соң мин университетта польский телне өйрәндем. Французча һәм гарәпчә, төркчә, тугыз тел булды инде. Менә Татарстан белән булган элемтәң турында нәрсә әйтә аласың? Әйе, безнең Бельгиядә дә татар яшьләре искиткеч күп. Һәр елны президентның грант аша да киләләр студентлар, алар белән дә дуслашып торабыз. Әйе, әлеге гаиләнең тырышлыгына, үҗәтлегенә, дәртенә сокланасы гына кала. Брюссельдә татар тормышын җанландыручы, дөресрәге, булдыручылар нәкъ менә алар. Күп вакыт очрашуларны да үз өйләрендә уздыралар. Ә инде Бельгиядә яшәүче милләттәшләребезгә бер сорау, ничек яшисез? Самое главное знать языки. Я знаю четыре языка. Хорошо. Нидерландский, французский, английский и немножко немецкий. Бельгиядән сәлам. Мы здесь уже интегрировали все-таки 15 лет, это уже не маленький срок. И, конечно, уже привыкли к этой стране. Все, в принципе, хорошо, но все равно в душе мы осознаем, что это не родина. Все равно, когда мы приезжаем в Татарстан, когда мы приезжаем в Казань, душа радуется, сердце поет. Һәр бер нинди илдә дә үзләренең нинди әйберләр дә бар, яхшы әйберләр дә бар. Безнең илендә дә. Чөнки һәрбер илендә әйбәт кешеләр бар. Сразу килгәч, вот открытость бельгийцев удивила. До такой степени, берәр әйбер сорасаң инде үзләренең сумкаларын ташлап идут тебе объяснять. Не понимаешь, проводят. Очень открытые люди. Мин яшим вот во Флама, Валонии. Это французский язык официальный. Ну, авыр тел. Зәйнәп балаларының татар теленнән, мохитеннән читтә үскәннәре өчен борчыла. Үлсем авылга бирер, Эмир, берәр татарский лагерь. Вот, вот ни в коем случае, да, югалтырга ни в коем случае, да, ярамый. Үзе сорап алып, это как будет, это как будет. Вот татарча үзе, вот у нее большое желание. Хәзерге вакытта менә Бельгиядә 200 дән артык татар гаиләсе яши. Кайвакытны алар эш буенча яки укулар буенча киләләр дә китәләр. Күрше илләрдә яши торган татарлар белән дә бик әйбәт аралашып яшибез. Тормыш ул һәр көнне эшкә бару дигән сүз түгел, отпускыдан отпускыны көтеп утыру дигән сүз түгел. Ул үз милләтеңне онытмас өчен, үз гореф-гадәтләреңне саклап калыр өчен тырышу. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Бельгия, Брюссель.